Яһүдәнең хаты. Гайса Мәсихтің хезмәтчеһе, Якубтың кустыһы Яһүдәнән атабыз Алла тарафыннан сакырылгандарға һәм кадерле булгандарға, Гайса Мәсих өсөн хаклангандарға Алланың шәфкате, именлеге һәм мөхәббәте һезгә мул бирелһен. Кадерлеләрем, һезгә үзебезнең дөйем котылуыбыз хакында язырга бик теләһәм дә, бүтән нәмәләр тураһында үтенеп язуды кәрәк таптым. Алланың изге халкына бер тапкыр һәм гомерлеккә бирелгән иманды яклап алып калыгыз. Арагызга һиздермәй генә кайһы бер Аллаһыз кешеләр килеп инде. Улар үзләренең азгынлыктарын аклау өчен Аллабызның мәрхәмәтен бозып күрһәтә һәм шуның менән бердән-бер хакимыбыз һәм Раббыбыз Гайса Мәсихте инкар итә. Уларның хөкем ителәсәге изге язмала күптән инде әйтелгән. Буларның барыһын да белһәгез дә, хәтерегезгә төшерергә теләйем. Раббы халыкты Мисырдан алып сыгып коткарһа ла, араларындагы ышанмаган кешеләрне азак һәлак иткән. Үзенә бирелгән хакимлыкты хакламаган һәм торлактарын ташлап киткән фәрештәләрне иһә ул бөек көндә хөкем итү өчен мәңгелек багаударга буып, дөм караңгыла хак астында тота. Ошо фәрештәләр кеүек үк фәхешлеккә, енси азгынлыкка бирелгән Содом, Гоморра һәм улар тирәһендәге бүтән калалар халкы ла гыйбрәтле мисал буларак мәңгелек ут язаһын алган. Шуның һымак был кешеләр хыялга бирелеп, тәндәрен таплай, Раббы хакимлыгын инкар итә һәм күктәге көстәргә яла яга. Хатта баш фәрештә Михаил Иблис менән Мусаның кәүдәһе хакында бәхәсләшкәндә, Иблисте яла ягуда гаепләргә кыймай, һине Алла шелтәләһен дип кенә куя. Булар иһә үзләре лә белмәгән нәмәләргә яла яга. Бына шулай аңһыз хайвандар кеүек тәбигый тойгыга ияреп эш итүдәре уларны һәлак итә. Кайгы уларга, сөнки улар Кабил юлынан китте. Валаам кеүек үк улар да акса хакына яңылыш юлдан китте. Корей кеүек үк фитнә сыгарып һәлак булырдар. Был кешеләр һезнең мөхәббәтле табындарыгызда уңайһызлану белмәй, үзләрен генә кайгыртып табын корып ултырусылар. Улар ел куып йөрөткән ямгыр килтермәс болыттар. Улар уңыш йыер мәлдә емеш бирмәй торган, 2 тапкыр үлгән тамыры менән куптарылган агастар. Улар үзләренең хурлыклы эшләренең күбеге менән капланган давыллы диңгез тулкындары. Улар йыһанда югалган йондыздар. Улар өсөн мәңгелек караңгылыкта урын хаклана. Енох, Әдәм буынындагы 7нче кеше, улар тураһында ла пайгамбәрлек кылып былай дигән: Бана үзенең исәпһез, һанһыз изгеләре менән Раббы килер. Ул бөтенеһен хөкем итер. Үзләренең кылган динһез эшләре менән уга каршы торган бөтә динһезләрне һәм динһез гөнаһлыларны уга каршы әйткән әдәпһез сүзләрендә фашлар. Улар язмыштарына зарланып, туктаусыз хукрана. Нәфселәрен кайгыртып, үзләре тураһында яңгырауыклы сүзләр һөйләй һәм үз файдалары хакына бүтәндәргә ярам хаклана. Һез, кадерлеләрем, Раббыбыз Гайса Мәсихтың илчеләре тарафыннан алдан әйтелгән сүзләрне искә алыгыз. Улар һезгә вакыт азагында үзләренең азгын теләктәре буенча гамәл кылучы мыскыллаучылар барлыкка киләсәк дине. Был кешеләр бүленүләрнең сәбәбе булып тора һәм табигый нәфселәренә буйһына. Уларда изге рух юк. Һез, кадерлеләрем, үз тормышыгызны иң изге иманыгыз нигезендә корып яшәүгезне дәвам итегез. Изге рух көсе менән дуга кылыгыз. Үзенең мәрхәмәте менән һезгә мәңгелек тормыш бирәсәк, Раббыбыз Гайса Мәсихте көтеп, Алла һөюендә калыгыз. Икеләнгәндәргә мәрхәмәтле булыгыз. Икенчеләрен уттан тартып алгандай коткарыгыз. Башкаларына мәрхәмәт күрһәтегез, әмма хак булыгыз. Хатта уларның шакшы эшләре менән бысранган киемдәреннән дә йөрәнегез. Һезне тура юлдан тайпылудан хаклай алучы һәм үзенең даны алдына пак килеш һәм зур куаныч менән килтерә алучы Раббыбыз Гайса Мәсих аша безне коткаручыбыз бердән-бер Аллага дан, мөхәббәтлек, кудрәт һәм хакимлык дөнья яратылган суыкта хәзер дә мәңге булһын. Амин.